Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Бүген біз сәламәт туклануның безнең тормышка йогынтысы, вегетарианлык, нутрициология турында сөйләшербез. Минем кунакларым нутрициолог Гүзәл Сафиуллина, ул Казанда яши, һәм вегетариан Айгөл Голубкова, ул Уфадан. Күңелем сизә, бүген бу бик кызыклы сөйләшү булачак, чөнки сәламәт туклану рәвеше, сәламәт яшәү рәвеше соңгы вакытта бик популярлаша. Кая кирсәң, интернетка кирсәң, анда Инстаграмнарда, социаль челтәрләрдә бу иң төп темаларның берсе, һәм бу подкастны ахырына кадәр тыңларга тырышыгыз. Хәерле көннәр. Сәлам. Үзегез белән таныштырыгыз әле башта. Гүзәл, сез ничек нутрициология юлына бастыгыз? Хәерле көннәр. Мин хәзерге вакытта нутрициолог һәм шул юлдан барып, гаиләмдә дәгән шул ук белемнәремне кулланырга тырышам, кешеләргә шуларны аңлатырга тырышам, чөнки бу юлда организм бер бөтен итеп күзаллана. Мәсәлән, син врачка барасың инде, әйтәсең, минем кулым авырта ди. Ул синең кулыңа я аягың авырта, я башың авырта. Ул синең баш авыртуыннан дару биреп җибәрә. Әмма дә ләкин баш авыртуын бүтән юл белән аның сәбәбен тапсак, күпкә җиңелрәк була. Чөнки без баш авыртуның даруын гына ишеп, без аның симптоматикасын гына бетерәбез. Әгәр инде сәбәбен табып, шуның сәбәбен лечить итсәк, баш авыртуы да бетә, баш авыртуы бит әле ул тышкы проявление гына. Организмның эчендә, димәк, шуның кадәр процесслар башкарыла. Һәм ул процесслар барысы да, димәк, уже начарланган. Шуңа күрә интоксикация аркылы яки башка нәрсә ярамаганлыктан баш авырта башлый. Менә шуларның барысын да аңлап, барысын да рәткә китергәч, ул үзеннән үзе бетә. Иң беренче чиратта, мәсәлән, ул булырга мөмкин су җитмәүлек. Бер американский врачтан сораганнар ди, Америка врачыннан барганда инде бер кеше башым авырта дигән, ул килү белән инде сораган, күпме су эчәсез дип. Санап киткән, менә бер чашка чәй, аннары кофе эчтем, аннары тагы 2 чашка кофе эчтем, аннары тагы шуны эчтем. Димәк, көне буена бер чокырдагын бер чашкада чиста су юк. Шуңа күрә организмда обезвоживание барлыкка килә. Естественно, теге баш авыртуыннан башка бүтән нәрсә булмый да инде. Үзем ничек килдем бу юлга? Һәр вакытта да без теге үзебезнең авырткан җирне өйрәнәбез бит инде. Бәби тапканнан соң, үземнең дәген хәлем хәл булмадан да, ул вакытта инде менә шуның кадәр беленмәгән ул, аны уйламаганмын. Син үзең пешрак булсаң, балада нәкъ шушындый микробиота белән туа, име? Мин үзем инде теге пешрак дип әйтүем, в организме было болото, русча әйтмешли, анда инде ул ашалган конфетлар, ул инде иртә белән барасың да, эштә генә бер нәрсә белән тамак ялга баласың, тагы нәрсә, анда инде менә күз алдыма китерәм, минем анда шуның кадәр дефицитный состояние булгандыр организмда. И баладагын шундый елак булып туды, шундый менә слабенький. Аны без бер елга кадәр ул йоклатмады мине. Аңа карап минем үземнең бөтен чәчләрем кыйлып бетте. Шуннан инде менә әкрен-әкрен барысын да өйрәнеп, аңлап, һәм шул процессларның ничек регулировать итеп була икәнен аңлагач, күпкә рәхәтрәк, һәм чынлап та шуның результатларын күргәч инде син аңлыйсың, бу действительно эшли, һәм бу юл чынлап та теге дөрес юл дип инде. Үзең аңлагач, анары тагын да төшенеп, тагын да теге углубляться итеп димез соң инде белемнәрне арттырып, шул тема белән заниматься итә башладым. Моңа укып буламы? Ничек өйрәнәләр бу әйбергә? Минем үземнең иптәш кызым тоже курслары бар иде. Менә шулай ул врач һәм курслар башлаган иде. Мин инде башта аның курсына кирип, менә шу тематиканың миңа бик ошавын аңлап, аннары инде калган курсларны ала башладым. Алар барысы да бар. Интернетта хәзер шуның кадәр менә Instagram дибез инде, Instagram шилтәрендә бик күп возможностьлар. Бушка гына да ул информацияны алып була, ләкин алар бик күп. Аларның барысында теге моннан берне укыдым, структурировать итүе авыр. Әмма инде син барасың икән, профессионально преподавать итә торган кешегә, ул инде сиңа менә шулай итеп баштагы киштәләргә куеп чыга, матур иттереп. Шуларны аңлагач уже рәхәт була инде. Менә ул шундый кызык. Син карыйсың да кешегә, уже аңлыйсың, менә моңа бу җитми бит, дип тә уйларга мөмкин уже менә. Күренеп торамы ул? Кайсы бер әйберләр күренә, кайсы бер әйберләрне әйтәләр бит, ул издержки профессия шикелле инде. Мәсәлән, теге косметологлар көләләр бит инде үзләреннән, кеше белән сөйләшеп булмый, карыйсың да тизрәк уколоть охота морщинку дип, бу кызның дип. Ул теге менә сорап килсә, ул
карый башлыйсың да сораган кишини инде. Аңлыйсың, менә моңа бит шушы җитми дип уйлыйсың инде. Аннары теге курсларга киләләр дә кызлар, безнең анкета бар. Анкетада бер 40лап сорау, 50ләп сорау. Шуларга әкрен генә җавап бирәләр. Мәсәлән, чәчтән башлап, сухой мул, жирный мул, тагын нинди проявлениялар, тяга к сладкому бармы, юкмы, аннары менә бу белые полоски на ногтях, менә шундый сорауларга җавап биргәннән соң, аларга уже менә шушындый диагнозлар куеп чыгарга мөмкин. Но алар барысы да, естественно, под вопросом теге, ләкин алар менә анализ биргәннән соң шушы диагнозлар подтверждаться ителә чынлап та. Димәк, организм уже безгә менә шушы әйберләр аркылы сигнал бирә. Аларның барысында ишетә белергә генә кирәк. Без шул кадәрле ишетмибез инде аларны. Чөнки безнең отвлекающий әйберләр бик күп. Без үзебездә булганнан, үзебездә булудан тыш бүтән җирдә бит без һәр вакытта да, телефонда, телевизорда, калган кешеләрнең яшәешен карауда, аннары инде шул опять-таки кибеттән ничек кенә нинди матур кием генә алыйм микән, аннары тагын нәрсә, менә яңа телефон чыккан, кайчан гына шуны алырга икән. Менә күп бит отвлекающий әйберләр безне, проблемалар бик күп хәзер чынлап та теге. Алар барысы да извне шулай проблема итеп кабул ителә. Без сигналларны кабул итә, онытылабыз, күрә белергә кирәк. Сезнең үзегезнең моңа кадәр берәр кайда эшли идегезме? Төп белгечлегегез нинди? Мин үзем теге высшее образование буенча экономист. Һәм укып бетергәнче 5нче курста чакырып алдылар да, мин инде менеджер по тендерам булдым. Ну, ул тоже медицинский оборудование буенча иде. Офтальмология, күзләр, операция ясауга кирәкле булган әйберләр. Һәм анда инде тендерлар буенча үземне бик незаменимый специалист итеп хис иттем инде. Мин эшләсәм теге бөтен әйберне үз өстемә алып эшлим шундый. Ничектер бик рәхәт булган инде. Тоже аннары декретка киттем. Шул декреттан соң әкрен бу темага кирип киттем. Аннары инде сразу икенче декретка. Айгөл, сезнең дә тәҗрибә бик кызык, чөнки мин шул кадәр сорауларым кем белмим, кемгә биреп бирергә дә белмим ул сорауларны. Дип кабул итмәем. Таныштырып үтәм. Исемем Айгөл. Мин 38 яшь, авылда туып үстем, 17 яшькә кадәр авылда үстем, 17 яшьтә Уфага укырга кирдем, Башкорт дәүләт университетына. Шуннан бирле мин Уфада яшим. Моны әйтеп үтүем нидән тора, мин бәрәңге кайда үскәнен, ничек үскәнен беләм, ит каян килеп чыкканын беләм, мин аны беләм, магазинның полкасында гына түгел икәнен, килеп чыкканын түгел, ишеннән беләм дип әйтәсем килә инде. Шуңа шул авылда үскәнне әйтәм. 2 балам бар, улыма 12 яшь, кызыма 7 яшь менән 8 яшь тула, ике атнадан. Вегетариан юлына мин 14нче елда бастым, 14нче елның башыннан, шуңа менә 20нче ел, 6 ел мин уже ит ашаудан туктадым. 17нче елдан башлап мин тагын бер эксперимент эшләп алдым. Вегетариан юлына басуымны инде мин күбесенчә балалар белән бәйлим. Хәтта мин үзем бик кызыксынучан кеше идем. Баштан бирле мин укыганда да бар процессларның да төбе дип әйтәм, нәгел кызыгы каян башлана. Изначальная точка. Шуңа мин бөтен нәрсә белән кызыксына идем. Сәламәтлек сораулары кызыксындырды һәр вакытында. Шуңа мин аларны уйлап йөрдем, гел мен карыйдым андый кызык әйберләрне. Балалар туу белән инде малаем 2 яшь тулгач миңа дөньялар куя башладылар, шире инде була. Тыналу кыен була торган иде. Кызым туды 2012-дә, аның диабет башланды 1-2 айдан соң. Шушы бөтен булган, минем тормышта булган бөтен нәрсәләр, алар мине шул вегетарианлыкка барып төртелде инде. Чөнки мин традиционный лечениегә барадыр, ул бернинди результат бирәдер, ул результат бик озакка сузылмайдыр. Ул эшемне ныгытып кырды мине. Шуңа шуның барында мин курыкмадым. Итте булмады миңа. Ит ашау туктау мин шуны күптән беләдерим, күптән ишеткәнем бар иде. Шуңа мин решил попробовать. Ит ашаудан үзем туктадым башта. 14нче елда кызымны имезләрем әле ул вакытта. Шуннан соң бөтен семья белән 1-2 ел эчендә тулысынча күчтек шуңа. Булган ит башлап бетерелде дә иде. Бөтен алмадык, чыккан җирләрдә ашамадык, карадык. Вегетариан вариантларын карадык, ризыкларның. Үзем өйдә пешердем нәрсәләрдер, кызыксынсам шунда, кызык булса, балалар нәрсәдер сораса, еш сораса,
Шуңа пешерәдерем, эшләдерем. Әкренләп ниндидер китаплар укыдым, күбрәк кешеләрне эзләдем. Вегетариан булган кешеләрне, алар нигә күчкәннәр, ничек аларның уйлары аның турында нинди икәнне, шул китапларны карадым инде. Шулай әкренләп минем күбрәк китаплар аша да түгел, күбрәк үземнең опыт аша. Нәрсәндер ашаудан туктап, башта инде мин туктадым. Итне алдык, балыкларны да бернинди калмады, шуннан соң ипләп бер вакыт булды безнең. Сөт продуктлары да андыйлар нәрсәләр булмады. Шуңа мин өйдәге ризык безнең калды, максимально аңлашылган ризык кына калды. Башка төрле ризык калмады өйдә. Бернинди конфетлар, печеньелар, фастфудлар бер нәрсә андый нәрсә калмады. Шуңардан башланды да, шуннан ипләп, шуңа кереп киттек. Кызым тумыштан була инде, имезгән вакытны булмасаң, ит ашамый, малаем ниндидер вакыт ашады инде. Алар нинди мөнәсәбәттә бераз ит ашыйсылары килмиме? Мәктәптә ничек? Ул бит кыен бит әле уланы сайлап. Мәктәптә дә менә мәсәлән ашарга мөмкинләр, кафеларга барганда, шул ук Макдональдска барасылары килмиме? Безне шиклисез димиләрме? Яни ник безне шулай ашатмыйсыз димиләрме? Алай дип әйтмиләр, кыенлыкны мин бик күрмәдем. Бердән мин өйдә үзем ашарга әзерлим. Шуңа нәрсәдер ашатасым килсә, балалар нәрсәдер сораса, мин аның вегетариан вариантын өйдә әзерләдем. Хәзер бит инде безнең шундый вакыт, бөтен нәрсәне сатып алырга була. Магазинда булсынмы, интернеттан заказывать итепме, бөтен нәрсәне син үзең эшләй аласың. Шулай ук видеолар бар, нәрсәләр бар. Монда бернинди дә кыенлык юк. Моны практически бөтен кешеләр эшләйләр инде. Шуңа чикләйсең дип әйтүчеләр булмады. Мәктәптә малаем беренче елдан башлап үзе белән ризык алып барды. Мәктәптә бик яратып бармадылар башта, но аллергия дип әйтсәм, бу бер төрле хитрость була инде, шуңа бик тимиләр. Педиатрларга мин бик моның турында бик күп сөйләнергә тырышмыйм. Чөнки бик каты берлешләр башлана. Шуңа кирәккәнен әйтәм, кирәкмәгәнен бик әйтү юк. Булай анализлары әйбәтме? Кирәкмәгәнгә анализлар биреп йөрмим дип әйтәсем килә. Совсем безответственный булып күренмәс өчен әйтәсем килә. Мин карыйм. Чәч, кайсылары өстә, тырнаклар, состояние кожи, настроениелар, аппетит ничек, балаларга караганда да, үземә караганда да, шуның буенча анализировать итеп, үзем я ризыкны карыйм, я спортны карыйбыз, я тагын нәрсәгәдер искә алабыз, әгәр дә инде кирәк булса, стоматологка йөрибез, шуны әйтәләр, тешләр состояниесенә карыйбыз. Ул вакытта авылда яшәүче әнигез ул вакытта берәр нәрсә әйттеме? Ни эшлисез сез, кызым, димәдеме? Без бит инде иттә үскән кешеләр. Иттә үскән кешеләр, минем әниләр, әтиләр бер кашанда мине ничектер бер нәрсәгә дә заставләтмәделәр, шуңа яр үзең беләсең диделәр дә куйдылар. Әйтәсем килә нәрсәне, менә мин ул юлга күчкәчтен, миңа ярдәм иткән кебекләр булдылар. Кайдадыр кунакка барсам, минем өчен аерым нәрсәләр әзерлиләр иде. Минем өчен семья өчен. Без туйга барганда да безгә аерым өстәл куелган иде. Шуңа безне бик сөендерәдер бу. Но алай булмаса да, үзебез белән ниндидер ризык йөртәбез инде. Чикләүләр булсындырмы, яшелчә, җимеш булсындырмы, андый нәрсәләр йөртү хәзер бернинди дә кыенлык тудырмый. Кайгыручылар булдылар, но кайгыручыларга без үзебезнең тормыш өчен үзебез җаваплыбыз. Шуңа әгәр дә тыныч кына җавап бирәсең икән, сиңа бәйләнешләр юк дип әйтәсем килә инде. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Гүзәл, менә сезнең күзлектән вегетарианлык ул ничек, нутрициологлар моңа ничек карый? Монда шулай ук теге комплексный подход кирәк, име? Беренче чиратта теге әйтәсе килә инде, менә ничек микән сезнең ферритиннарыгыз, бар микән сезнең железларыгыз, анализлар ничек икән дип әйтәсе килә. Ләкин монда бит әле ике төрле вегетарианец бар. Теге беренче төрле, мәсәлән, берсе аның мин ит ашамыйм дидеген һәм калган бөтен печеньеларны, калган нәрсәләрне ашап йөри, чөнки тамак туймый. Ул теге углеводлар, барлык ниләр дә растительная пища теге менә, яшелчәләр, фруктлар, алар барысы да углеводлар. Яшелчә ул менә нинди генә файдалы бер булса да, ул барыбер клетчатка, ул углевод.
сложные углеводы, алар озагырак перевариваться итә, но барыбер ул углеводлар инде. Анда, конечно, бар белок содержаниесе, да, име, жиры тоже есть в некоторых, но барыбер теге в большом количестве углеводлар. Һәм карый башлагач инде, мәсәлән, кешегә бер ашап куя да, тамак туеп бетми, һәм шуннан соң тагын берәр сәгатьтән ашый башлый, тагын берәр сәгатьтән ашый башлый. Шулай итеп, еш ашаудан организмдагы менә теге безнең ашказанның органнары стройдан чыга башлый. Мәсәлән, поджелудочная железа. Безгә ашаган сайын безнең шикәр күтәрелә канда. Шикәр күтәрелгән сайын инсулин кирәк в ответ. Инсулинны постоянно поджелудочный чыгара да истощаться итә. Инсулин резистентность барлыкка килә. Инсулин резистентность ул сахарный диабетка теге прямой путь соң инде. Инсулин резистентность барлыгында һәр вакытта да теге менә нинди авырулар булган булса, хронический, алар барысы дагын усугубляция итә. Тагын да кыенлаша. Менә бар шундый теге вегетарианецлар, менә алар инде үзләренә отчет бирәләр. Иртә белән ашадылар бер тапкыр, обедка кадәр ашамыйчы, шушы ашау белән тамакларын тук тоталар. Аннары обедта тагы бер ашадылар. Менә мәсәлән, шул 3, максимум 4 прием пищи. Кешегә 3 прием пищи менә безнең хәзерге гиподинамия белән, менә безнең бит инде хәзер шул кадәрле физкультура юк, авыр эш юк, шул кадәрле движение юк. Гиподинамия вакытында безгә ашауның ул кадәрле күп кирәге дә юк. Просто организм өчен кирәкле маддәләр бар. Ул инде майлар, жиры кирәк. Һәрберебезгә дә һәрбарчабызга обязательно. Ул инде безнең һәрбер күзәнәгебезнең тышкы ягы, менә күзәнәк һәрбер барчасында майдан тора. Из жиров состоит, фосфолипидлардан. Безгә инде кирәк белоклар, аксымнан тора инде безнең барча организм, ул строительный элемент. Менә шушы майлар белән аксымнар, алар организмдагы барча процессларны регулировать итәләр. Берсесе мәсәлән гормонда булса, икенчесе шулай ук, мәсәлән, шул ук майлар бүтән гормоннарда алар, половые гормоны из холестеринов состоят, име. Шуңа күрә булар барчасы да кирәк әлбәттә. Монда инде сбалансированность рациона иң беренче очракта булырга тиеш. Теге менә барманда калган майлар, оливковые, кедровые, тагын калган майлар, алар барчасы да инде омега-3ларны копларга, витаминнарын үзеңә алып бетерер өчен бик сбалансированный рацион булырга тиеш. Аннары менә нинди минуслары бар дип әйтәм инде мин бу очракта теге ойгелне үгетләп тә сөйләвем түгел, аннары аңа теге менә син шулай, син булай дип сөйләвем түгел, просто менә үз күзлегемнән чыгып әйтәм мин моны, Кыш көне яшелчә алу бик авыр. Итне әлбәттә авылдан алабыз бит инде. Мондый теге кибеттән алган ит турында сөйләү дә юк. Әлбәттә анда гормоннар да, анда антибиотиклар да, анда барчасы да булырга мөмкин. Менә инде авылдан килгән, итте мин беләм бит инде нәрсә белән ашатканнарын, анда андый бернең булганы юк икән, ул чиста су эчкән, ул чиста ширем ашаган һәм кояш астында йөреп үзенә витаминнар туплаган ит булгач, аннан инде менә сөяк шулпасы пешерәсең. Шулар янында үзеңнең кишер белән чигендерең булса, скебестең булса, менә синең инде сбалансированный рационың бар дигән сүз була. Мин инде вегетарианство ничек күз алдыма китерәм? Ул бит инде яшелчәләр, җимешләр һәм яшеллек инде. Кыш көне ярый ул без яшәсәк менә җылы якларда, Җылы якларда бит инде кая барсаң да һаман шунда теге нитратларсыз, пестицидларсыз үскән әйбер эленеп тора, үсеп тора. Бездә менә кибеткә керәм, анда инде помидорга карарлыгы юк. Анда инде мин көләм инде мин помидорга состав язып куярга кирәк. Нәрсәләр бар бу помидорда дип. Ниләр бар анда? Глюконатлар, нәрсәләр бар икән язырга кирәк. Күп дигәндә менә кыш көне біз алабыз инде кыяр, яшеллек алабыз инде, күзенә теге матур бит инде, яшел булгач ашау матур, аннары ни алабыз тагын? Теге зеленый редька, яшел әче тырма. Менә барыбер үзебезнең якта үскән әйберләргә предпочтение бирәбез. Шуңа күрә монда теге палка о двух концах. Яшелчә һәр вакытта һәр барчабызга да кирәк. Бары тик ит, бары тик менә май, шундый нәрсә генә ашасак, без үзебезнең организмыбызны тоже закислять итәбез бик каты. Обязательно кирәк яшел әйберләр, обязательно кирәк яшелчәләр. Әгәр дә инде шуларны гына ашап утырсак тагын, менә дефицит барлыкка килергә мөмкин. Булар теге барысы да минем күзлектән караганда инде булар барысы да баланста булырга тиеш. Нутрициология күзлегеннән караганда булар инде баланста булырга тиеш. Шул ук мәсәлән, железаның ике формасы бар, гемовый белән негемовый дибез инде. Гемовый организм белән яхшы усваиваться итә. Ул двухвалентный һәм ул иттә бар. Менә мясо, субпродукты,
Шундай әйберләр дә бар. Анигемова инде менә ниләрдән килә, ул үсемлекләрдән. Ансы аның трехвалентный, һәм ул организмда күп дигәндә 20% гына усваиваться итә. Организмга ул железоны воспринимать итүе авыррак. Бу карабыдай, шулмы инде, гранат, алма. Ул төрле әйбердә, даже шпинатта бик күп, мәсәлән, аксым. Шулай дип карый башласак, мәсәлән, шул ук шикләвектә күп. Аннары тагын менә нутрициология буенча карасак, инде шикләвек дибез, име. Әгәр дә дефицитлар бар икән, вообще, гомумән бөтен нәрсәнең бар яхшы ягы, бар начар ягы. Шул ук яшелчәләрендә әйтсәк, алар менә 100% идеальный яхшы әйбер дип әйтеп булмый. Даже менә без бит кабачкины чистартыр алдыннан аның кабыгын әршибез, шуның шикелле бөтен әйбердә дә ниндидер бер ничәдер процент начарлыгы була. Даже менә яшелчәләрне карыйбыз, аларда тоже бар антинутриенты дип атала. Антинутриенты, мәсәлән, шикләвектә бар фитиновая кислота. Аннары яшелчәләрдә бар оксалатлар. Тагын менә шундый антинутриентлар бар. Алар барчасы дагын организмга влиять итә. Әгәр дә инде кеше менә булай да дефицитта икән, һәм ул шулай вегетарианствога күчсә, менә бу антинутриентлар, алар кергән барча витаминны тагын да үзе белән кочаклап, унитазга гына алып чыга торган була. Менә организм уже усваивать итә алмый. Шуңа күрә инде шикләвек булса, без аны вымачивать итәбез, суда тотабыз, аның фитиновая кислотасы әзрәк чыксын дип, 100% чыгып бетми. Анда кала, мәсәлән, шул ук яшел үләннәрдә булган оксалатлар, аларны инде тоже шул кадәрле чыгарып бетереп булмый берничектә. Алар организмга кергәч, бер яктан бик яхшы тәэсир итәләр, икенче яктан шушы элементлары булганлыкка калган витаминнарны, минералларны кычаклап алып та чыгып китергә мөмкиннәр дип әйтим инде. Гади телдә аңлатсак, мишать итәләр усваиваться итәргә. Менә Айгөл, ничек баланс табасыз? Менә ничек тулыландырасыз организмыгызны? Ничә тапкыр ашыйсыз, балалар аш тегел сорап йөрмиләр, моны бир әле дип. Сезнең бит инде тәҗрибә, инде 6 ел. Үзе сөйләгән миңа бик нык тырышкай, бик матур сөйләп, күбесе белән мин ризамын. Анализларга карата, анализларны биргәнем юк. Бик кызык түгел дип әйтмим, барып җитәлмим дип әйтмим, мин аны биргәнем юк, но кемдер әгәр дә бик кызык булса, барып бирергә ризамын. Бирергә кирәктер дип уйлыйм инде, ниндидер вакытта барып шуның белән шөгыльләнергә кирәктер дип уйлыйм инде. Мин көненә төрлечә ашыйм. Минем ашау мәсьәләсе, минем питание, вид питание дип әйтик, вегетариан питание. Минем тормышымның бер өлеше. Мин ашаудан гына күрмәйм, менә шул баланс турында әйткәндә инде. Ашаудан гына түгел, ашау аның бер өлеше. Баштан башлап әйтим, мин ит ашаудан туктагачтан 2-3 ел озынлыгында бик күп кенә үземнең булган сәламәтлек буенча сорауларымны яптым дип әйтәсем килә. Ниндидер баш авыртулар бар иде, башка әйберләр, алар минем үзеннән үзе китте. Мин аның өчен бер нәрсә дә эшләмәдем. Только ашаудан гына туктадым. Мин дарулар эшләдем, ул дарулар бөтенсә китте. Бөтенсә башка калмадылар ул дарулар. Шуннан соң минем малаемның аденоидлары белән ситуация әйбәтләнде. Но үсүгә бараның, ансы да беләм инде, ул бетте, шуннан кызымның диагнозы бетте. Менә шушы графалар, шушы галочкалар миңа бу юл буенча яңадан барырга дөрес юлда дип әйтәсем килә инде. Үземә миңа карата дөрес юл. Берсендә үгетләмим, чөнки шушы ашауларны караганда мин үземнең хисләремә, тойгыларыма, үземнең сәламәтлегемә карап шуларны эшләйдем. Әйтәсем килә инде, кунакка килегез, берегез дә аш калмаячаксыз дип әйтәсем килә. Чөнки без ашаган күп нәрсәне кеше белми дә, ул аны аңламый да, без аш тора дип уйлыйдырмы. Башта гына шулай күренә ул. Сез алсагыз вегетарианнарны, бар анда, печенье ашай торганнары башкалары, алай да ярайдыр инде кемгәдер дип әйтәсем килсә, әгәр дә инде аларның сәламәтлекләре әйбәт булса, минем шул ит ашау белән тормышымны гыйтреп үзгәрде, чөнки анда спорт килеп чыкты. Мин аңарчы бер нинди спорт белән дә шөгыльләнмәгәннән, мин йога белән шөгыльләнә башладым, спортзал килеп чыга башлады. Минем энергиям күпәйде. Шуңа мин инде балаларымны көчләмәдем башка минемчә ашарга. Әлеге минем ашавым, балаларның ашавы әзрәк аерылыбрак тора. Чөнки менә мин 17нче елдан бирле мин вегетариан гына булып калмадым. Хәзер популярны әйтәләр инде, сыраят дип әйтәләр. Мин шундый эксперимент эшләдем дип әйтәсем килә. Мин
Әлеге минем ризыгым күбесенчә яшелчә, җимеш, лөгләр, төрле нәрсәләр ферментированный продуктлар. Продуктлар сатып алганда төрле җирдән сатып алабыз. Ул була да супермаркетлар, ул була базалар ниндидер, сезонлыкка карарга тырышам, потому что дөресе шулай, кыш көне ризык белән авыррак була. Ул помидорларны алмыйсың, сатып алырга түгел, аларны супермаркеттан. Кыярны минем малайым ярата, шуңа мин аны мондагы Алексеевский магазин дигән бар, совхоз магазиннары бар. Алар Башкортстанныкы, шуннан алабыз, алар нәрсәдер сораганда алабыз, шуннан соң яшеллекләр ашыйбыз. Мин аларга күп иттереп ниндидер ризыклар әзерлим. Шуннан соң минем малай ярата топленое масло диләр. Ягылык май дип укыдым мин аны белмим инде урыслашып баруына. ГХИ дип әйтәләр аны, ул бик модный, аны исегездә тотарга кирәк. Модныйлагымнан мин аюрведа белән кызыксына башладым да инде. Шул топленое маслоның бик файдалылыгын күреп, шуны эшләй башладым. Килеп чыкканда авылдагы, авылына килеп чыкмаганда супермаркеттан алам, анда да эзләп алам, төрле бармайды, аңа туры килмәй. Кызым сливочный май ашы, ул яратмый топленыйны, аңа шуны алам инде лансын. Аңадан башка җитен майы безнең монда Уфада бар. Үзләре эшләүчеләр каяндыр сатып алынган түгел, каяндыр кайткан түгел, әмма эшләйләр дә без аннан барып алабыз, без этикеткасыз барып алабыз дигәндә. Бу продуктларның сыйфатларында мин бер дә шикләнмим. Мин беләм, ул продуктлар бик аңлашылган, әйбәт сыйфатлы продуктлар икәнен. Шуннан соң кокос мае алабыз, ансын башка җирләрдән дә алабыз, төрле җирдән алабыз инде. Шуннан зәйтүн мае тоже мин аны үзем яратам. Ризык буенча караганда бик бой аш инде карыйм инде мин үземне. Сез мине 200 яшәсә дип әйтсәгез дә, ризык өстәл бай. Ниндидер итле булган ризыкларны мин итсез әзерлим. Мәсәлән, безнең бәлеш бар бит инде, мин аны элек пешерә торганым, үзем ярата торганым. Мин аны хәзер итсез пешерәм, кабак белән пешерәм. Кабак янына нәрсә саласыз? Бәрәңге, безнең яраткан бәрәңге бар бит инде, бәрәңге кабак, майлар салсаң, ризыктан бик килеп чыга. Ойгелне тыңлаганда сразу теге үземнең примечанияларны, сорауларны бирәсе килеп утырдым. Менә хәзер шуның иң беренчесеме. Ашау ул бөтен менә шушы сәламәт яшәү рәвешенең бер генә өлеше дидегез. Менә монысы иң теге миңа ошаган өлеше булды, чөнки әгәр дә кеше вегетарианствога үзенең беспорядочный яшәү рәвешеннән күчсә, ул бик каты дефицитлардан интегеп яшәргә мөмкин. Һәм монда әле тагын осознанность бик зур роль уйный, чөнки менә мин монда сөйләшеп утырган вакытта дагы Ойгелнең бик осознанный икәнен күрәм, чөнки ул мәсәлән ниндер реклама ишеттем, бу майның бик файдалы икәнен ишеттем, һәм мин аны үз организмыма кабул итә башладым түгел, башта этикетканы укып, составны укып, аннары төшенеп, үзеңне бик яхшы тыңлаганнан соң гына организмга кертү менә монысы дөрес. Аннары нинди генә туклану булса дагы һәр вакытта дагы бөтен яклап комплекс эшләргә кирәк. Бу вакытта булырга тиеш спорт. Менә дөрес туклану инде ансы безнең основа. Һәр вакытта да иртә белән торгач, без инде үз тормышыбызны шушыннан башлыйбыз, судан, ашаудан. Аннары булырга тиеш спорт обязательно. Аннары булырга тиеш стрессоустойчивость дибез инде. Менә шушы стрессларга хәзерге вакыттагы тормышыбызга яраклаша белү. Юктан гына борчылып үз-үзеңне битермәү. Аннары иң тагы бер тагын иң менә 3 китның берсе, 5 китның берсе булсын инде ул йоклау. Дөрес йокларга кирәк. Без инде менә кем 2дә ятып, 10да гына тора икән, монда инде бөтен биоритмнар нарушация итеп, монда бернинди туклану гына сине бу юлдан коткарып чыгара алмый. Аннары һәм тагын берсесе, бишенчесе бу инде токсиннарны киметү, үзеңне токсиннардан ерагайту, чөнки без гомумән бик токсичный вакытта яшибез, даже менә бу телефоннар, без хәзер сезнең белән сөйләшеп утырабыз, бу уже радиация алып утырабыз без монда. Һәм булардан чистарыну өчен безгә урманга чыгып бераз сулап кирергә кирәк. Шуңа күрә менә без яши торган йортларда да нәрсәне генә алсак та менә бу чәйник инде мәсәлән, монда мин моны күптән түгел генә алдым, эшләре бөтен яклары моның хәзер нержавейкадан эшләнгән. Әмма дә ләкин менә бу чәйникләр, электрический чәйникның
Койсысын гына карама, аның өске ягында пластик. Койсын гына карама, әле ярый ичке ягы булмаса. Аның инде менә кемнең мөмкинлеге юк. Әле ул мөмкинлек дигән әйбердә бит осознанностьтан тора. Кешенең мөмкинлеге бар күлмәк алырга, әйбер чәйник үзенә алырга мөмкинлек юк. Ул аны 500 сумга алып куя, ләкин ул 500 сумнан ул уже икенче тапкырдан чәйче кыйла башлый аның. Чөнки анда уже бик күп токсиннар керә башлый. Шул ук табалар. Ул табаларны 2 тапкырна шайтып кырганнан соң, анда инде күпме нәрсә генә керми уже организмга, бик тяжелый металлар керә башлый, һәм алардан очищаться итәргә кирәк. Шуңа күрә дөрес туклану ул менә шушындый теге безнең пирамидабызның бер өлеше генә, безнең менә шушындый яшәү тәгәрмәченең дибез инде бер өлеше генә. Аны яхшыртып, үзеңнең организмыңа яхшылык китерергә мөмкин. Әмма дә ләкин син башка бар яктан дагы эшли башласаң, аннары инде действительно яхшы результатлар күрергә мөмкин. Айгөл сөйләү буенча, нәрсәгә аңа вегетарианство яхшылык китергән, мәсәлән, ниндидер бер дефицитларсы шул кадәрле начар хис итүдән башка, чөнки бар шундый вегетарианецлар, менә кайсы берләре хәлсезлектән инде менә көчкә йөри, баш әйләнә, нишләргә белми, менә шундый бар. Мин беләм андыйларны, алар аннары ит ашый башлыйлар, ниндидер вакытлардан соң врачка килеп, алар әле итне сразу ашый да алмыйлар, чөнки уже ферментлар юк переваривать итәргә. Уже ферментлар менә только шушы растительный пищага гына ияләнгән, хәзер инде тегене дә куша алмый. Алар уже обращаться итәләр врачларга, нутрициологларга, алар дополнительный ферментлар һәм ашый башлыйлар итне. Монда шуңа күрә бик комплексный подход кирәк. Айгөлнең менә комплексный подход, шуңа күрә аның теге менә тормышта да менә шай түгәрәк тәгәрәп бара диергә мөмкин. Һәм миңа бу бик якын тема дисәм дә була, чөнки минем үземнең бар иде шундый марафоннарым. Кайсы бер вакытка, мәсәлән, бер атнага без бөтенләй иттән туктап тора идек. Үзебезнең участниклар белән. Һәм алар шул атнада мин аларга рецептлар җибәрә идем. Ул рецептларда анда даже, мәсәлән, чечевичные котлеты. Ул ит кебек инде менә. Әти килде берсендә, шуны ясап бирдем дәген. Ит ашадым дип ашады инде ул. Мәйтәм, анда ит юк, ялганнамады. Итле котлет бирдең сиңа дип. Шуны әйтеп, чынлап та менә аларны пешереп була. Минем күзаллавымда инде ул менә, мәсәлән, кеше көненә 2 тапкыр менә җитәрлек дозаны иртә белән һәм көндез. Кичкә инде растительный пища булырга тиеш, чынлап та ит кирәкми инде. Кичкә төнгә җиңелчә булырга тиеш. Һәм никадәрдер вакытка үзеңә шикләү куеп торырга мөмкин. Мәсәлән, бер атна син чынлап та итсез торып, үзеңнең организмыңны әзрәк ял иттереп аласың. Теге ашказаны бит тоже ял итәргә тиеш бераз, имеш шулай итсәк була. Азатлык радиосында Татарча подкаст һәм без бүген нутрициолог Гүзәл Сафиуллина һәм вегетариан Айгөл Голубкова белән сәламәт туклану, итле һәм итсез тормыш турында сөйләшәбез. Гүзәл, менә сез чәйник бәясе темасын башладыгыз. Без бит инде күнеккән әйме дөрес туклану, табигый ризыклар, гормонларсыз, антибиотикларсыз итләр, белмим, яхшы балык, яхшы яшелчәләр, алар бик кыйммәт һәм безнең башка чыгымнарыбызда күп. Җафаламагыз әле, мин үземнең бәрәңгем белән итемне ашыйм да, рәхәтләнеп яшим дип әйтүчеләр бар. Шул ук вакытта без әллә ни кирәк булмаган әйберләргә дә акчаны тота алабыз. Бу айдан сезгә Елена Мотованың бер китабыннан үзек тыңлап китәргә тәкъдим итәм һәм аннан соң бу хакта сөйләшеп алырбыз. Елена Мотованың «Еда для радости. Записки диетолога» китабыннан татарчага тәрҗемә ителгән үзек. Ризыкның һәркем алырлык булуы туклану сәясәтенең иң мөһим өлеше. Кешеләрнең яшелчә җимешләр, чикләвек яки балык ашау мөмкинлеге юк икән, сәламәт туклану турында сүз йөртү ахмаклык. Әмма ашауга киткән чыгымнар һәр вакытта да рациональ түгел. Без кирәгеннән күбрәк сатып алабыз, кирәкмәгән әйбер сатып алабыз. Ашамлыклар һәм пешерелгән ризыклар бозыла һәм ташлана, сыйфатсыз яки таныш булмаган ашамлыклар сатып алына. Югары икътисад мәктәбе һәм Росстат мәгълүматларына нигезләнгән эксперт бәяләүләренә караганда, Русиядә ел сайын 17 миллион тоннага якын ашамлык чүплеккә ташлана. Менә сез нәрсә дип әйтерсез? Чынлап та ул кыйбатка төшәме менә бу ПП дибез инде. Правильное питание, дөрес туклану. Урысчалата әйтәсем килә. Все относительно. Смотря с чем сравнивать. Кыйбат дип әйтүбез, бер өйрәнеп алгачтан
ул расходлар урыны белән кайдадыр кыйбатрак булса, кайдадыр арзанрак була. Ниндидер ризык сатып алганда, шул авокадодыр, суперфудлар булсын димме, майлар булсынмы, алар да була. Совместный покупка дигәннәр, оптовый покупка дигәннәр, төрле вариантлар була. Шуңа кыйбатлык буенча мин алай дип әйтмәсем, әгәр дә инде фанатично гына кыйланмасалар кешеләр, бу бик кыйбатка төшеп берничә әйтә алмыйм. Үземнең расходларны язып барам. Ризалашмайм, андый сүз белән ризалашмыйм инде хәзер. Бу үзлек белән ризамын. Тирән язылган дип әйтәсем килә. Ризык турында гына язылмаган, бу дөньяның развитие турында инде. Гомумән бездә менә мөселманда, татарда ул исраф дигән әйбер бар име? Дөрес туклану, организмга кирәкле маддәләрне алып туклану, ул гомумән аена күп дигәндә 1000 сумга гына да төшергә мөмкин. Ни өчен? Чөнки сөяк ничә сум тора ул? Аны тотып аталар авылда. Мәсәлән, минем мәгънәдә инде, теге вегетарианство түгел, именно менә костный бульон дибез. Костный бульонда шуның кадәр күп ул коллаген. Менә коллагенны уже аласыгыз булмый 3000гә. Уже нигә барасыгыз булмый косметологка, ничәдер анда 10,000 түләп, биткә нәрсәләр белмим дә инде, шуларны ясатыр өчен барасы булмый. Менә уже 15,000-ны кисәгә салып куйдык. 1000 сумга кайттык та авылга. Әни, әйтәле миңа, күршедә кемнәрдә бар микән монда яхшы сөякләр? Әни табып бирә безгә, әби табып бирә, күршеләр табып бирә. Менә миндә тавык тәпиләре бар, 100 сумга бушка да алып кит, пожалуйста, кирәк түгел алар миңа ди, чөнки алар аны ашамый да. Ул сөякләрне, менә даже агропаркка барсаң, килограммын 100 сумнан саталар. Ул килограммнан менә шушының кадәр кастрюль әйбер пешереп була. Һәм шуны морозильникка тутырып, шуны бер атна буе яшарга мөмкин. Янына яшелчәләр тизеп куясыз да, менә дөрес туклану. Монда бернинди печенье кирәк булмый, юбилейный 50 сумга. Монда бернинди конфетлар уже кирәк түгел, име? Рафаэллалар 200 тәңкәлек кирәк булмый. Уже менә организм аны сорамый. Була бит, минем нәрсәдер ашыйсым килә, алып кайталым миңа Альпингольд дип. Андый нәрсә уже юк. Менә уже 60 сумга Альпингольд. Менә шулай итеп җыясың да. Уже Китанов кирәк түгел 200 сумга. Уже Спазган кирәк түгел тагын 150 сумга. Шуның белән менә барысы да аның җыела. Витаминнарны кыйбат дибез, менә әлеге дә баягы шушы киткән даруларны, шушы киткән җыен чүпчәргә, юкка киткән бөтен акчаны санасаң, 1000гә витамин да алып куеп, син аннары үзеңә шуның кадәр яхшылык эшлисең. Аннары менә төбенә төшеп аңларга кирәк. Ул просто кеше кушты да, мин шуны эшләп карыйм әле. Мин бу онны тотып атып, моны куйым әле дигәннән генә берни дә үзгәрми. Анда аңларга кирәк. Менә мин бу куймакны ашамыйм, монсысын ашый алам, но ансындагы атнага бер генә ашыйм әле мин аның. Чөнки организмга барыбер ул теге шул кадәрле кирәкле бер түгел. Ул инде теге нәфсе булганга гына, ашыйсы килгәнгә генә, но алмаштырып була аны. Дип без аны ашыйбыз, име? Дөрес туклану кыйбат түгел. Ул менә кайсы моментта кыйбат ул. Менә хәзер син ППда түгел, син традиционный ашауда, синең бөтен полкаларыңда он, сөт, тегендә монда песок, монда тагын нәрсә, конфетлар, печеньелар тулган. Һәм сиңа менә әйттеләр, менә син шушыны аша, яшелчә аша, качественный ит аша, сөякләрен булсын, тегеләрен булсын, менә булар булсын дип. Майым булсын синең яхшы, ГХИ теге булсын дип, оливковый. Менә син тегендә карыйсың да, буларның бәяләрен карыйсың. Естественно, монда сразу карау белән бер 20 мең күз алдына килеп баса, име, сразу бардагы ничек инде мин 20 меңгә шушы әйберне алыйм дип уйлыйсың. Әмма ләкин син әкрен генә тотып ата башлап мондагылар. Менә шулай итеп әкрен генә полкаларга буларын куя башлаганнан соң, ачтың. Менә бу иң яхшы метод инде. Полкаларны дөрес әйберләр белән тулыландыру, ул ППга күчүнең яхшы методы. Чөнки полканы ачтың, әгәр дә анда колбаса, сосиска ята икән, естественно, син барасың да шул сосисканы пешерәсең. Әгәр дә син полканы ачып, анда авыл тутырмасы ята икән, бернинди начарлыксыз, син шул тутырманы пешерәсең әлбәттә. Моның бәясе барча гомергә бара, име? Бүгенге генә халәттә түгел. Ул теге менә син 5 елдан соң хәтерең синең һаман да яхшы. Син шушы хәтер белән уже үзеңә акча эшлисең. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Гүзәл, сез сөйли башладыгыз витаминнар турында дип әйме. Менә бу подкастны темасын алырга мине бер натуропатның, нутрициологның фотосы мәҗбүр итте дигәндәй этәрде. Ул ладошка здоровья дип атыйлар инде алар аны. Анда иртәнге якта ул хатын-кыз
якынча бер 10 төймә, 10 капсула витаминмы инде ул дарумы, биологик актив өстәлмәме, кушылмамы, шундый нәрсә эчә. Минем күзем шар булды инде. Менә иртән торасың да 10 даруны авызыңа салып куясың. Алар шул кадәр кирәкме? Аларны куллануның нигезе бармы? Менә мин бүген иртән туру белән 1 стакан хлорофилл ичеп җибәрсәм, тимер хилатаның сульфаты ярамый, югары дозада D витамины, тагын фәлән интернет кибеттән алынган бер 5ләп биологик актив дарулар ичсәм, бик яхшы хис итәчәкмен дигән сүзме үземне. Менә шуңа икегезнең дә фикерне беләсе килә иде. Карарга кирәк беренчедән. Просто менә кеше кушканнан гына түгел. Менә бу эчә икән цена, бу эчә икән тагын железаны, бу моны эчә икән мин дә эчим әле диеп түгел. Үзеңнең организмыңа анализ ясап, менә син үзеңне карадың, менә анализлар да бирергә мөмкин. Ул булай да күренә, син үзең анализ ясасаң, менә бу сорауларга җавап биреп, менә шушындый дефицитларны табып, анары бар безнең шундый витаминнар, алар һәр көн сайын һәр кемгә кирәк. Аларны кирәк түгел дип әйтә торган түгел, алар һәр кемгә һәр вакытта да ичсәләр була дигән шундый витаминнар да бар. Витамин D, витамин C, магний, цинкны бер ай ичеп, анары курс белән ичсәң була. Омеганы ичәргә була. Ну һәрберсенең менә аларның моментлары бар. Мәсәлән, әгәр дә синең тромбоцитларың әз икән, анда ичракта омеганы ичәсе түгел дигән шундыйрак нәрсәләр бар. Айгөл, менә сез үзегез ишәсезме ул батларны? Нәрсәләр ишәсез? Каян аласыз? Бер нинди батларда ичмим. Бер нинди андый даруларым, тимәләрем юк. Балаларга ишергәнем юк. Мин анализларда биргәнем юк әле. Шуңа специальный кирәк дип менә үзәл белән ризамын. Әгәр дә инде нинди анализлар биреп, анда нәрсәдер кирәк икәнен күрсәтә икән, андыйларны ишергә ярый дип уйлыйм. Мөмкин дип һәрбер кеше үзе аны эшли дип уйлыйм инде мин. Мин андыйларны эшим. Ниндидер әгәр дә кыйлык килеп чыга башласа, уйлый башлыйм, карыйм, күбрәк настроениегә карыйм, самочувствие ниндидер шундый берләргә, эшләрем барамы, бармыймы, шундый нәрсәләргә карыйм. Шуңа аларны онытмаска тырышам. Ул витаминнарны минем бер генә примерым бар шундый. Авырлы булганда 2 тапкыр бала тапканда да, анда женский консультациядан алар инде витамин обязательно прописывалар. Мин шу витаминнарны иштем икесендә дә, чөнки бала өчен куркып безнең кеше бит инде куркуян. Әгәр дә ичмәсәм, дип уйлыйм инде хәзер. Әйбәтрәк булыр дип уйлыйм. Чөнки кирәкмәгәнгә ул үстерә баланы. Шулай ук организмда да кирәкме, юкмы, ул аны җыя. Кайдадыр җыя, кайдадыр своевесте юк, анда чыга, бушка дигәндәй инде. Шуңа бик уйлап эшләп кирәк дип уйлыйм, кирәк булганда. Шул анализлар буенча, тоем буенча, хис буенча, ниндидер показаниялар буенча. Булай минем шул кирәгем әле әзерләнгәндә язып куйдым. Шат күңелле икәнсең, син спорттан шөгыльләнәсең икән, юкың синең тиешлечә, әгәр дә яраткан бер шөгылең булса, иҗат булса, табигатькә син чыгасың икән, йөрисең икән, гүзәл әйтеп, урманга чыгып сулап кәсең икән, ачык карашың бар икән бу дөньяга, синең сәламәтлегең бик әйбәт кенә булырга тиеш. Әйбәт булмаса эзлисең, кайда син нәрсә эшләмәгәнеңне шулай белеп. Ашудан гына тормый әйтәсем килә. Гүзәл, беләбез инде, ул аптекадагы, даруханәдәге витаминнар күбрәк химия, алар аны әйтәләр дә, ул ниләрдә эшләнә, фабрикаларда эшләнә дигәндәй химик элементлар белән. Менә ул мөһимме аларның менә шушы батларның ниндидер каяндыр бер җирдән алу, шул айхер, шул шитилдән, нәрсәдән, каян, аларның сыйфатына менә сезнең, аларны бит инде хәзер сез өйрәнгәнсез. Әйе. Үз фикеремне башта дәвам итеп үтим әле, кирәк микән, кирәк түгел микән витаминнар дибеме? Кирәккәндә ишәбез дибез, әйме? Үзебезнең состояниегә карап ишәбез дибез. Но монда опять-таки шундый моменты бар. Без үзебезне уже аңлый белмибез кайсы берәүләр. Мин бик яхшы миңа диләр, ләкин үзенең аның теге бу җире авырта, монда хәлсез, һәм ул аны бөтен кеше хәлсез булгач, бу нормально дип хис итә. Бу нормально дип воспринимать итә уже кеше. Теге менә начар яшәүне, үзен начар хис итүне кеше уже нормально дип кабул итә. Кичә шулай иде, 3нче көн шулай иде, димәк шулай булырга тиеш, мин нормально ди. Ләкин ничек
тагын да яхшырак була аласын күз алдына китереп бетерми. Шуңа күрә теге бу темага кирип китер өчен инде башта аңларга кирәк, әзрәк кенә менә теге укып карарга кирәк, ышанырга кирәк, менә иң беренче чиратта. Һәм чыннан да теге бер ел алдым да күчи бөтен нәрсәне кушып эшә башладым түгел. Организм әле реакция бирергә мөмкин. Моңарчы дефицит иде, бер заман шуның кадәр килде дәген, нишләтеп бетермим моны дип инде. Шуңа күрә белергә кирәк. Низкая кислотность булса, башта инде шул для повышения кислотности, для лучшего усвоения витаминов, русча сөйлим әле бер белок булсын өчен аксымнар барсысы дагын расщепляться итсен өчен, менә итләрдән аксымнар һәм тимер, железо чыксын өчен инде булар барсысы өчен дә ашказаны дөрес эшләргә тиеш. Шуңа күрә иң беренче чиратта без башта карыйбыз, кешенең кишечниге нинди состояниедә, аның желудыгы, ашказаны нинди состояниедә. Чөнки алар барчасы да менә теге эшләми торган, желчный пузырь җүнәп эшләмәсә, берсесе дәген ниләрне майларны тарката алмаса, аксымнарны тарката алмаса, ул витаминнар тоже бер җирдән керә дәген, икенче җирдән чыгып кына китә торган. Менә без акчаны бер дә унитазга салып түк кенә була инде ул. Нәкъ шундый мәгънәдә була. Шуңа күрә нәрсәдән башларга кирәк? Барыбер иң беренче чиратта башларга кирәк ЗОЖдан, здоровый образ жизни дибез инде. Әгәр дә ул булмый икән, просто витаминнар гына эчә торып, артыннан булочка ашап куюдан, анары сөт белән ичеп шуны итеп куюдан бер нинди яхшылыгы булмый. Шуңа күрә башта менә әйтеп киттек бит 5 направлениесе бар, дөрес яшәүнең. Монда инде токсиннардан ерагаю да керә, монда йокы да керә, барчасы да булганнан соң гына, шуларны яхшыртканнан соң, ашказанның усвояемостен яхшыртканнан соң без витаминнар кертәбез. Бар витаминнар, менә шуның кадәр яхшы авырткан вакытта син аларны подключать итәсең. Витамин С, цинк дибез инде, А, Е, Д. Буларны подключать итәсең, и алар организмның защитный реакциясын арттыра. Булар хәзер бик актуаль, бөтен кеше булар турында хәзер беләләр һәм даже теге Америка мине алдалап сата уланы дигән әбиләр дә эчә моны хәзер. Моны бөтен кеше эчә хәзер, шуңа күрә бер яктан даже менә начарлыгы булса да, икенче яктан яхшылыгы бар, даже вирусның да кеше сәламәтлеген кайгырта башлады. Витаминнар бар икән, су эчә башлады. Менә минем белгән кешеләрем гомер су эчмәгән, әбиләр су эчә башладылар иртә белән торып. Сарымсак сулары, лимон сулары эчә башладылар. Теге әллә нәрсәдән кала бөтен нәрсәне ашыйм инде дип әби әйтә. Шуның кебек. Аннары инде ул витаминнарга килгәндә, әйе кайсыныңдыр менә аптекадагыларның нигә бәяләре арзан да, нишләп, мәсәлән, шул ук бүтән сайтлардан ала торганнары нишләп кыйбат? Чөнки аптекада ул неактивный форма булырга мөмкин. Ул, во-первых, теге монда органика булса, монда ул не органика. Монда ул кергәч, артык булса, артык булып калырга мөмкин. Ә бу органика булгач, син алма ашаган шикелле. Син алманы просто зуррак дозада ашадың, шул пилюля белән. Һәм инде аның кергәне керә, кермәгәне чыгып та китә. Менә сиңа усваиваться итәргә тиеш булганы керә дәген, калганы инде сиңа кирәк булмаганы чыгып та китә. Аннары белергә кирәк, кайсысын кайсы вакытта бар. Майлы әйберләр белән ашый торганнары, жирорастворимый витаминнар. Бар, просто су белән эчәргә ярый торганнары. Шуңа күрә монда теге тоже үз вакыты бар аның. Берсесен ашау белән ашыйсың, берсесен ашауга кадәр кушасың, берсен ашаганнан соң кушасың. Бер иренгәч менә ничектер бер авырлыгы юк шикелле инде миңа аның. Ул теге иң башында тыңлап торганда менә әниләргә дә алып кайтып куйдым дагын. Әни әйтә, "Гилдару ашап кына торыйк менә инде хәзер" ди. Соң мен әйтәм, "Әни, ул бит дару түгел. Ул менә син шушы ашамаган балыкның компенсациясе. Менә ул балыкны син ашамадың, менә сиңа, пожалуйста, балыкның самый полезный экстракты. Самый сиңа кирәкле булган витамины гына." Кофе эчәргә ярыймсың, дип әйтте ди Эльвира, бер шимереп куеп кофесын. Кофе эчәргә, естественно, инде мин теге киңәш итмим. Кофе эчүнең кирәге юк, чөнки ул организмны бик закислять итә торган әйбер. Ул менә шушы әйтик бит, обезвоживание дип, организмдагы суны чыгара, ләкин үзе су алып керми. Аннары кофеинда безнең шундый наркотическое началосы бар дибез инде, кофеин, морфин, ул кайбер вакытта инде безгә теге дәрт бирергә мөмкин, ләкин инде ул дәрт киткәннән соң без тагын шундый бик вялый калабыз. Миңа тагын бер стакан кофе кирәк дибез инде. Һәм менә без арган булабыз, шул арган вакытта организмны ишетмәс өчен арганлыгын
Без тагын да үзебезне менә теге атны куалар бит әле чыбыркы белән. Нәкъ шуның шикелле тагын үзебезне куып, кофе эчеп дальше эшли башлыйбыз. Ләкин бит безгә организм уже сигнал бирә, йокың килә, синең йоклап алды. Менә сиңа хәл йокларга кирәк ди. Без шуны ишетмәс өчен кофе эчәбез дә дальше китәбез эшләргә. Шуңа күрә кофеның яхшы ягын бер дә күрмим, исеннән башка исе бик тәмле, конечно. Барып иснәп кайтырга мөмкин. И тагын бер ягы ул инде мешать итә менә шушы яхшы матдәләргә, мәсәлән, шул ук железо дибез инде усваиваться итәргә. Айгөл, сез кофе эчәсезме соң? Атнага бер тапкыр яхшы кофены эчүдән начарлык юк. Кофені кашында яратмыйм. Исе шулай исе шая особенно кофе зерна хәзердә кемдер эшләгәндә исе прям искиш. Темир кашында ашамыйдыр, шаминаны. Ичмәдем дә, ичмәдем. Исемдә китми дигән. Чәй яратам. Күп подкастларым баланс кирәк дигән сүз белән бетә. Бүтән күп әйбердә безгә чынлап та баланс кирәк, ашауда булсынмы, ат маегына да файдалы түгел, ит кенә дә файдалы түгел. Гел кыяр ашап кына да яшәп булмый. Үзеңнең хисләреңә, үзеңнең ничек син тоясың, сиңа нәрсә кирәк, организмыңны тыңлап, шулай ашарга һәм яшәргә кирәк. Дигән нәтиҗә чыгардым инде мин бу подкасттан. Сез ничек, нинди нәтиҗә чыгаргансыздыр? Эллер шылтыратканда, язганда нутрициолог белән сөйләшү була дигәчтен бераз куркуым бар иде, чөнки андый кешеләрне мин күбрәк фанатика итеп күрәдем, чөнки алар бу кирәк булай, тегеләй кирәк дип шундый границалар куя торган кешеләрне күбрәк белгәнем дип әйтәсем килә. Менә Гүзәл белән сөйләшүем белән бик сөендем, чөнки күп сораулар, күп карашлар бер иш дип әйтәсем килә. Бик ошады. Рәхмәт. Рәхмәт, Айгөл. Шулай ук миндә теге вегетариан кыз дигәч, мин әйтәм инде монда полный ярый хәзер ит кирәкми, нәрсәгә кирәк дигән. Шундый мин инде әйтәм, ярар тегене әйтермен, моны шушы железно әйтеп булыр дигән кебегрәк инде. Конфликтка кирип, һаман үгетләп утырасы кил. Мин яратмыйм кешене үгетләргә. Кеше үзе килеп сораса, мин әйтергә яратам, аңлатырга яратам. Үгетләргә менә, нигә ашыйсың син бу пирожкины диеп, теге барып кулыннан тартып алып, ашама диеп бер кашын ала иткәнем юк. Килеп сорасалар, әле анда дагын кеше әзер булмый. Ничек микән дигәч тә әле ул әйтә, юк инде, без алай әйтә алмыйбыз, ничек инде без алай яшик диеп сөйли башласа, бүтән мин кысылмыйм да аннары. Шуңа күрә теге иң беренче чиратта осознанность булырга тиеш. Иң беренче чиратта кеше үз юлына кирип, нәрсәгә мин шушы юлда икән аңлата белсә, бу уже лечениянең бер өлеше. Әгәр дә ул нәрсәгә кергәнен белмәсә шушы юлга, теге менә бөтен кеше шунда, мин дә кирдем инде, мин дә шуны хәзер эшлим инде дисә, бу менә временное явление, һәм ул аның кайчанда булса бетәчәк. Шуңа күрә иң беренче чиратта аңны үзгәртергә кирәк. Зур рәхмәт ханымнар сезгә шушы сөйләшүгә, бик кызыклы сөйләшү булды дип уйлыйм. Безнең белән татарча подкастта Уфадан вегетариан ханым Айгөл Голубкова һәм Казаннан нутрициолог Гүзәл Сафиуллина булды. Подкастта кайбер витаминнар, дарулар исемнәре яңгырады. Шулай да аларны эчә башлаганчы башта белгеч белән киңәшләшергә онытмагыз. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин Эльвира Гарипова идем. Сау булыгыз. Азатлык радиосының татарча подкастын сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында тыңлый аласыз.